Среда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Гариева исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Әлмәт гүл шешекләргә күмеләчәк. Еш азнакайлыларга паспорт тапшырдылар. Республиканың бердәм эшче хоккей лигасының җиңүчеләре билгеле. Май айында шәһәр урамнары һәм ишегаллары чәчәкле үсемлекләргә күмелеп үзгәрәчәк. Әлмәттә нинди чәчәк атучы үсемлекләргә сокланып карарга мөмкин булачагы турында Әлмәт автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре ачыктан-ачык сөйләде. Әлегә монда бушлык булса да, ләкин берничә көннән соң матбугат белгечләре вәгъдә иткәнчә шәһәр чәчәккә күмеләчәк. Әлмәт автомобиль юллары идарәсенең теплицасы өчәү. Бүген аларның һәрберсе чәчәкләр патшалыгын хәтерләтә. Бирдә 1 еллык чәчәкләрнең 300 меңләп үсентесе үстерелә. Аларның хуш исе теплицадан читтә дә сизелә. Появились у нас более такие семена устойчивые к нашим погодным условиям. И по цветовой гамме двухцветные появились у нас петуньи. Наши клумбы должны в этом году такие яркие окрасы приобрести, разнообразные. Панамерикан, Саката, Сингента, Бәрхет, Цинерария. Быел петуния чәчкәсенең 17 сорты кайтарылган. Араларында безнең һава шартларына чыдам яңа сортлар. Европа селекциясе орлыклары утырту планлаштырыла. Исемнәре кызыктыргыч: Супер Каскад, Дэдди, Дэдди Блю, Котлы Дуа, Сары Саншая, Бургундия. После перепикировки 4 дня проходит, 5 дней, мы начинаем поливать удобрением, корневой. Проходит неделька, смотрим, чередуем, азотное. Смотришь, какой-то плохой цветок, вот поменьше идет, опять повторить надо. Буквально неделя проходит, и вот это повторение такое идет. Так удобряем. Яз быел иртә килү сәбәпле беренче чәчәкләр инде апрель ахырында ук утыртылачак. Бу чәчәкләр шәһәрнең юллар киселешендәге боҗраларда Гагарин урамы, Ленин мәйданы, Нефтче мәдәният йорты мәйданы, Тукай, Ленин урамы киселешләрендә утыртылачак. Эшче һөнәрияләрен әзерләү илебез җитәкчелеге башында торган зур максатларның берсе. Бу юнәлештә кулабызда мөмкинлекләр булдырылган. Әлмәттә һөнәри киллият, музыка, медицина киллиятләре, политехник техникум, әлбәттә инде Дәүләт нефть институты эшләп килә. Бу көннәрдә аларда ачык ишекләр көне уза. Әлмәт политехник техникумында төзүчеләр һәм нефтьчеләр әзерлиләр. Бер сүз белән әйткәндә, бүген илебез өчен кирәк булган иң төп белгечләр буенча биредә урта һөнәри белем алып чыгарга мөмкин була. Бу хакта Ачык ишекләр көненә килгән мәктәп укучыларына бәйнә-бәйнә сөйләделәр. Очрашуга килгән укучылар Әлмәт мәктәпләренә әле үз киләчәкләрен төгәл күзаллый алмаган үсмерләр өчен мондый ачык ишекләр көне булачак һөнәрне сайлауга яхшы мөмкинлек бирә. 22 апрель бөтен Рәсәй ачык ишекләр көне. Безнең техникумда да бу көнне без бик уңышлы каршылабыз. Бүген безнең 9 класс укучылары Әлмәт шәһәреннән кунакка килделәр. Аларга без экскурсия күрсәтәбез, мастер-класслар оештырабыз һәм алар ата-аналары белән бергә безнең техникумны үзләре күрә алалар. Динара Садриева техникум студенты, ул киләчәген IT өлкә белән бәйләргә җыена. Туташ сүзләренчә, биредә уку кызык, студентлар өчен үсәргә мөмкинлекләр бар. Мин программист, мин сайладым шул профессияны, чөнки мин яратам компьютерда утырырга. Безгә киләләр укытучылар, программистлар безнең профессия белән, безнең белән сөйләшәләр, әйтәләр бөтен әйберләрне. Очрашу барышында политехник техникум җитәкчелеге уку йортында тудырылган мөмкинлекләр хакында сөйләде. Һәр юнәлештә алып барылган эш турында төрле мастер-класслар да күрсәттеләр. Булачак студентлар өчен концерт оештырылган иде. Уку йорты буенча экскурсия да узды. Киләсе елларда уку йорты ишекләре район мәктәпләре, соңрак республикабызның көньяк-көнчыгыш мәктәпләрен тәмамлаучы абитуриентлар өчен ачык булачак. Рәдифә Нугмадова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайның егет һәм кызлары паспортлы булды. Россия Федерациясе гражданы паспортын җитәкчеләр тарафыннан тапшыру районда күптән килгән матур гадәт. Бу елда ул оешкан төстә уза. Тантаналы чара шәһәрнең төбәкне өйрәнү музеенда миграция хезмәте һәм Бердәм Россия партиясенең җирле бүлекчәсе тарафыннан оештырылды. Паспорт алу һәркемнең тормышында дулкынландыргыч вакыйга. Чарада районның мактаулы гражданнары, паспорт алучыларның әти-әниләре, якыннары да катнашты. Без 16 балага беренче документларын тапшырабыз. Ул паспорт аларның беренче документ аларның иң сөйнешле көннәре дип саныйм. Этот день мне, наверное, очень надолго запомнится, потому что паспорт получаешь один раз в жизни.
И именно первый день это когда тебе 14 лет. И это очень памятный день будет в моей жизни. Әлеге чара музейлар язы акциясы кысаларында оештырылып, аны музей хезмәткәрләре алып барды. Алар катнашучыларны Азнакай районының тарихи үткәне белән таныштырдылар. Азнакайыбыз көндән көн үсә матурлана, социаль үсеш, хезмәт һәм көн күреш хакларын яхшырту, урамнарны үзгәртү матурлау, җәмгыятьнең формаларын камилләштерү, мәдәниятне үстерү, шәһәр һәм авыл халкының иҗади эшчәнлеген тәэмин итү игътибар үзәгендә. Яшь гражданнарга сәламләү сүзе белән район башлыгы Марсель Шайдуллин мөрәҗәгать итте. Сез бүген төп документларыгызны, паспортны алачаксыз. Инде бик зур җаваплылык сезнең өчен. Безнең өчен дә Районның яшь гражданнарына тантаналы ноталар астында мөһим документ Россия гражданины паспорты тапшырылды. Паспорт булу кеше эшчәнлегенең барлык өлкәләрендә һәркемгә зур мөмкинлек ача. Нәкъ менә паспорт Россия Федерациясе гражданинының хокукларыннан тулысынча файдаланырга мөмкинлек бирә. Бүген Азнакай районының 16 егет һәм кызы Россия Федерациясе гражданины исеменә лаек булды. Алда юллар нинди булыр? Барысы да үзләреннән тора. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Узган елларда юбилейный спорт сарайында любитель һәм спорт школьник дивизионнарында республиканың көньяк көнчыгышындагы бердәм 3 хоккей лигасының Татнефть правкомы кубогына финал матчлары узды. Татнефть правкомы кубогына республиканың көньяк көнчыгышындагы бердәм 3 хоккей лигасы ярышларының финалы Татарстан нефть предприятиеләре җанатарлары хезмәткәрләре ярдәме белән узды. Шулай финал матчы спорт школьник дивизионы өчен Миллионефть һәм Җәлилнефть командалары арасында да булды. Бердәм эшчеләр хоккей лигасы финалында бүген 2 команда Шашма Ойл һәм Татойлгаз спортчылары очрашты. Җанатарларның реакциясенә караганда уен ярысы киренке, димәк, бик шәп ритмда бара. 2022-2023 елгы сезонда Татарстан Республикасының көньяк көнчыгышы үз эшенә алган бу ярышлар 4 дивизионда уза. Студентлар, авыл командалары, мәктәп укучылары һәм һәвәскәрләр. Әлбәттә, инде һәрберенең үз җанатарлары, көч биреп торучылары бар. Чөнки монда уеннар профессионал хоккейдан бердә калышмый. Киресенчә, ул әле күпләрне спортка катнашучы буларак тартып килү белән дә кызыклы. Спортның төп максаты бит инде әзрәк яхшы җиргә, яхшы уеннарга, яхшы урыннарга яшьләрне тартыр өчен, уңларны тартыр өчен. Менә мин кечкенә малай белән Җирмешәр районында бу сарай ачкач, аның белән йөреп тотынган һәм шуның белән безнең инде НХЛ дип алып тала торган төнге хоккей лигасында бер 13 ел үзем йөрим. Һәм инде малай да шуннан башлаган иде. Башта Җирмешәр районында йөрде. Аннары бит инде мәктәпне бетереп чыгып киттеләр. Кайткан вакытта Әлмәткә килеп Татойлгазга эшкә урнашкан, шулай хоккей командасында йөри башлады. Ярышлар тәмамланганнан соң иң яхшы уенчыларны, җиңүчеләрне һәм призерларны бүләкләү тантанасы узды. Финалистларны Татнефть профсоюз комитеты рәисе урынбасарлары Ривдар Хамадияров, Андрей Зимин һәм Нефтяник Әлмәт хоккей клубы башкарма директоры Рөстәм Гатин сәламләде. Алар җиңүчеләр һәм иң яхшы уенчыларга истәлекле бүләкләр тапшырды. Быел үз дивизионнарда җиңүче итеп Миллионефть һәм Татойлгаз командалары танылды. Рәдифә Нугманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтле Эвелина Нестерова 18 яшькәчә кызлар арасында ирекле көрәш буенча узган Россия беренчелегеннән медаль белән кайтканын без инде сөйләгән идек. Кичә без Эвелина һәм аның тренерлары белән ярышларның нәтиҗәләре хакында очрашып сөйләштек. Калабызның ирекле көрәш бүлегендә шөгыльләнүче кызларның тренировкасы көн сайын уза. Россия җыелма командасына керүче спортчыларга башкача рөхсәт ителми. Тренерлар да, көрәшчеләр дә нәтиҗәгә эшләргә тиеш. Һәм ул озак көттерми дә. Арина Алексеева 14 апрельдән 17-сенә кадәр илебезнең иң көчле кызларының финал ярышларында катнашты. Узган елны ул әлеге ярышларның призеры иде. Быел ул үз авырлык категориясендә 5-нче була. В целом соревнования прошли неплохо. Первенство России с каждым годом набирает свои обороты, и уровень становится выше, так как и организации, и девочек весовой категории становится намного больше. Бәхет быел Әлмәтле Эвелина Нестеровага елмая. Ул ирекле көрәш буенча 18 яшькәчә кызлар арасында узган Россия беренчелеге призеры була. Уже летом вышли пары сборов, на которых отработали и нарабатывали физику. Мы ремонтом боролись на первенстве республики, на самом деле стала первой. Да, я была первенстве области, где я стала третьей. И вот
уже оттуда отобрались на первенство страны. Татарстаннан бары 2 медаль яулаган спортчының берсе колабызның ирекле көрәш бүлегендә шөгыльләнә. Ул 18нче һәм Олимпия резервы спорт мәктәбе клемнәрендә Эльмира Нафисуллина һәм Эдуард Гаджиев җитәкчелегендә елдан-ел үз осталыгын арттыра. Девочкам всего 15 лет. Значит, Арина у меня занимается 3 года, Эвелина 2 года. В прошлом году Эвелинка участвовала на первенстве России, но, к сожалению, не зашла на пьедестал. Вот, в тандеме мы проделаем очень большую работу, очень много тренируемся, вот, и воспитываем таких звездочек на уровне страны. Әлмәттә ирекле көрәш белән шөгыльләнүчеләрне бары тик Эльмира Нафисуллина һәм Эдуард Гаджиев әзерли. Тренерлар сүзләренчә, кайбер спорт төрләрендәге спортчылар күп еллар шөгыльләнеп тә ил күләмендә нәтиҗә күрсәтми. Әлмәт ирекле көрәш бүлегендә шөгыльләнүчеләр ел сайын 1 медаль алып кайта. Киләсе елда тагын да яхшырак нәтиҗә күрсәтеп, күбрәк җиңүләр яуларга ниятли. Хотелось бы сказать, что этот вид спорта очень динамично развивается сейчас в нашем городе и буквально за 2 года добивается таких результатов. Ну, это круто. Уже 2 представительницы, 2 девочки, которые имеют медали. Надеюсь, дальше будем идти в таком же темпе, не будем останавливаться, будем только улучшать наши результаты. Көрәшче кызлар белән тулы әңгәмәне телекомпаниябезнең ВКонтакте социаль шелтәрендә рәсми аккаунтта карый аласыз. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Берәүләр спортта, икенчеләре иҗатта үсте. Колабызда Шаяннар һәм Тапкырлар клубының балалар лигасы сезонын япты. Балалар һәм яшь үсмерләр иҗатында ел дәвамында тапкырлыкта сынатмаган әлмәтлеләр очрашты. Шаяннар һәм Тапкырлар лигасының үз җанатарлары һәр вакыт булды, бар һәм булачак. Әлмәт балалар лигасының да үзенең тамашачылары бихисап. Бу хакта залны тутырып килгән халык сөйли. Лилия Әйюпова физмат командасы җанатары биредә аның кызы Алсу чыгыш ясый. Ел дәвамында узган төрле этапларны узып, бүген сәхнәгә чыгу Тапкыр һәм Шаян мәктәбе укучыларының иҗади мөмкинлекләрен ачу һәм үстерүгә этәргеч ди ул. Они, я считаю, очень нужны. Во-первых, дети, они становятся дружными, у них цель, они такие становятся интересные, живые. Я считаю, что чем больше, тем лучше. Я очень рада, что у нас в городе есть такая игра. Уку елы дәвамында колабызда 4 уен узды. Аларда кемдер төшеп калды, кемдер алга узды. Нәтиҗәдә сәхнәдә 4 команда сезон чемпионы исеменә, 5 команда финалга узу мөмкинлегенә көрәшкә җыелды. Моның өчен укучыларга 1 ай ныклы әзерлек узарга туры килгән. Ну ничего страшного. В смысле ничего страшного? Мы горим вообще-то. А вот надо было на ОБЖ ходить. Сезон в этом году хороший. Мы наконец-то уже, так сказать, закончился этот ковидный период. Мы можем смело собирать зал. Мы можем смело играть на публику, и потому что когда зал полный, дети больше этого зажигаются, и, соответственно, легче играться. А так, этот сезон, он, да, запомнится, наверное, тем, что это самый мощный сезон за 29 лет. Балалар һәм яшь үсмерләр иҗаты педагогы Бөтен Россия юниор лигасы рәсми вәкиллегенең Әлмәттәге баш редакторы Давид Сипанян сүзләренчә, рәсми рәвештә урыннар билгеләнсә дә, бу егет-кызларның барысы да чемпион. Чөнки Шаяннар һәм Тапкырлар клубына һәр вакыт тормышта җиңүчеләр генә эләгә. Әлмәтнең яшьләр үзәгендә исә нәни шибәрне сайладылар. 15 яшькәчә булган туташлар арасында матурлык бәйгесе узды. Аның мәгълүмати партнеры итеп Луч телекомпаниясе чыгыш ясады. Матурлык бәйгесендә катнашыр өчен 20 кечкенә әлмәтлегә 2-3 атна вакыт кирәк булган. Оештыручылар сүзләренчә, алар бу дәвердә сәхнәдә үзләрен ничек тотарга, дөрес атларга һәм матур итеп елмаю серләренә моннан тыш яңа бик күп осталыкларга өйрәнгәннәр. Сәхнәдән матур адымнар белән узу яки чыгыш ясау читтән карап торганда гына җайлы тоелса да, чынлыкта исә тамашачы каршына чыгып баскач дулкынлану хисен җиңү өчен бик күп тырышырга кирәк. Аның каравы бер тапкыр бу сынауны уңышлы узу алдагы тормышта күп өлкәдә ярдәм итүе бар. Навыки у многих раскрываются прямо вот на конкурсе. Есть девочки, которые не умели, например, улыбаться, стеснялись, и на конкурсе у них это получается уже на репетициях. В первую очередь нужно понимать свою уникальность. И даже ребенок в 3 года, он понимает, насколько он уникальный, насколько он классный на сцене, что за него болеют родители, что на него смотрят люди, и он от этого начинает просто получать большое удовольствие. Илелеп гариза бирүче арасыннан финалга 20 ысылуны сайлап алганнар. Бәйгенең иң нәни катнашучысына нибары 3 яшь. Шуңа да карамастан ул барлык әзерлекне олы апалары белән лаеклы уза. Һәрбер финалист сәхнәдән иҗади номер белән чыгыш ясый. Бу чарада шулай ук Әлмәт дизайнерларыннан рус милли костюмнарының заманча коллекциясе дә тәкъдим ителде.
Нәтижеде һәр катнашучыга үз тажын киерделәр. Оештыручылар фикеренчә, мондый бәйгеләр гүзәл затлар тәрбияләүгә зур этәргеч ясый. Рәдифә Нугманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакытта, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева, монтаж операторы Олия Дейрамалова, сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.